Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Bir ders içindegine yegi bilimlerin öte bitirirge mümkün түгел. Şunun için olar üzleri bek zor rahmet etesim kelir şulayık ota-analarga. 100 баллылар. Әлмәттә бердәм дәүләт имтиханында 21 укучы югары нәтиҗәләргә иреште. Очень приятно, что приехали наши братья из Татарстана, люди разных поколений. Халыкара юл. Әлмәт ветераннары һәм яшьләре катнашындагы экипаж Әзербайҗанга җитте. Күз яшьләре белән тыңлап тордым. Кабат-кабат җырлаган сайын җырлар яңара, һәм җырчылар да аны үзләре матур итеп ирештерәләр. Җәйләр матур җыр белән. Паркта Әлмәт шагыйрьләре шигырьләренә язылган җырлар яңгырады. Җәй каникуллар чоры балалар буш вакытларын рәхәтләнеп урамда үткәрә. Әмма бу чор аеруча киеренке һәм куркыныч вакытта. Хәзер юлларда максималь уяу булырга кирәк. Машина йөртүчеләргә, бигрәк тә трак зоналарда, ата-аналарга балалар белән юлны ничек һәм кайда дөрес кичү турында тагын бер кат җитди әңгәмә үткәрү мөһим. Юл хаталарны гафу итмәй һәм Әлмәт районының ел башыннан бирле булган кайгылы статистикасы моның турыдан-туры дәлиле. Яңа фаҗигаләрне булдырмас өчен Татарстан дәүләт автоинспекциясе масштаблы профилактик акция башлап җибәрә. 2026 ел башыннан Әлмәт районында 32 юл транспорт хәлакәте булган. Бу хәлакәтләрнең нәтиҗәсе фаҗигале. 8 кеше хәлак булган, тагын 30 кеше имгәнгән. Җәяүлеләрне бәрдерү иң куркыныч хәлләрнең берсе булып кала бирә. Бу хәлакәтләрнең өчесе нәкъ җәяүлеләр катнашы белән бәйле. Нәкъ менә шуңа күрә 24 июньнән 3 июльгә кадәр бөтен республика буенча юлларда контроль көчәйтелә. Юл полициясенең игътибары машина йөртүчеләргә дә, җәяүлеләрнең үзләренә дә юнәлдереләчәк. Инспекторлар җәяүлеләргә юлда өстенлек бирмәү белән бәйле хокук бозуларны булдырмаячак. Шулай ук җәяүлеләрнең кагыйдәләр үтәвен контрольдә тотачак. Юлны билгеләнмәгән урында яки светофорның тыючы сигналына кичү. Аерым акцент караңгы вакытта трак пунктлардан тыш яктылык кайтаручы элементлар куллануга ясалачак. Моннан тыш җәяүлеләр инфраструктурасы объектларының сыйфатын контрольдә тоту көчәйтеләчәк. Җәяүлеләр кичүе, тротуарлар, җәмәгать транспорты тукталышлары хәле. Татарстан Эчке эшләр министрлыгы дәүләт автоинспекциясе барлык юл хәрәкәте катнашучыларын игътибарлы булырга чакыра. Машина йөртүчеләргә җәяүлеләр кичүе алдыннан тизлекне киметергә һәм җәяүленең һәрвакыт хаклы икәнен исендә тотарга кирәк. Җәяүлеләр исә үз иминлекләр турында шуны хәтерләргә тиеш. Юлны бар тик махсус билгеләнгән кичү урыннарында, чатлыкларда тротуар яки юл кырые буйлап кичү мөһим. Төп кагыйдә маневрның иминлегенә инану. Транспорт чарасы йөртүчесе сезгә хәрәкәттә өстенлек биргәнен көтү. Җирле мәгариф тарихына мәңгегә кереп калачак интеллектуаль рекорд. Әлмәттә бердәм дәүләт имтиханында 100 балл җыйган чыгарылыш сыйныф укучыларын билгеләп үтәләр. Бүгенге нәтиҗәләр буенча Әлмәттә 21 балл җыючы отличник бар. 10нчы лицейда һәм 1нче түбән мактама мәктәпләрендә тарихта 1нче тапкыр чыгарылыш сыйныф укучылары югары баллар җыйганнар. Яхшы укучылар һәм бәхетле укытучылар турында Алсак Мәҗанова дәвам итә. 10нчы лицейда физика һәм профиле математика буенча бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләре бар коллективны сөендергән. Бу фәннәр традицион рәвештә максималь балга тапшыру өчен иң катлаулардан санала. Ләкин быел монда бик зур хезмәт белән ныгытылган чын могҗиза булган. Тарихи рекорд авторларының берсе Даниил Шайдуллин математика буенча профильле имтиханның барлык серләрен ачты. Аның сыйныфташы Родион Субботин физика биеклеген яулаган. Балалар әйтүенчә, бу һичшиксез күп еллык хезмәт нәтиҗәсе. У меня 100 баллов по физике. Физика фәненнән 100 балл алу минем максатым иде. 10нчы сыйныфтан ук хәзерләнә килдем. Укытучы белән шушы мәктәптә әзерләндек. Рәхмәт аңа. Готовился я полностью в школе, то есть онлайн-репетиторов у меня ничего не было, полностью подготовка была в школе. Конечно, для меня было неожиданностью, что я получил. 100 балл алу көтелмәгән хәл минем өчен. Шулай да хыялым бар иде минем максималь баллар иясе булырга. Үзем рәхмәт әйтәм бүген, булдырдым. Вот. И конечно, я хочу еще сказать спасибо самому себе за свои старания и моим родителям за поддержку.
Профильлі математика һәм физика буенча абсолют максимум алу, логика һәм аналитик фикерләүнең иң югары нәтиҗәсе ди педагоглар. Татьяна Попкова һәм Эльвира Сулейманова укучыларның максималь баллар алуын озак көткәннәр. За много лет моей работы это был первый ступальник, долгожданный. Бик озак көттем мин бу көнне. Ниһаять менә минем дә укучым 100 балл җыйды. Башка елларны да укучыларым яхшы балларга бирделәр имтиханны, ләкин 100 баллга җиткән юк иде. Ребята, которым не хватало буквально 1 или 2 баллов до 100. 10-нчы лицейда 100 балл җыйган укучыларның саны 2 булса, Түбән Мактабының 1-нче мәктәбендә 1 бала химия фәненнән шулай ук экзаменны 100 баллга биргән. Һәм бүген без шушы мәктәпкә килеп, аның белән һәм аның укытучысы белән аралашырга булдык. Түбән Мактаманың 1-нче мәктәбен быел 14 укучы тәмамлый. Директор сүзләренчә, барысы да имтиханнарын яхшы балларга тапшырганнар. Мәктәп тарихында 1-нче 100 балл җыйган укучы Раил Харисов. Ул биология һәм химия буенча бердәм дәүләт имтиханнарына алдан ук хәзерләнә. Чөнки Раилның медицина университетына стоматология факультетына укырга керү хыялы бар. Самая главная сложность заключалась в решении 3-4 задачи. Иң төп кыенлык мәсьәләләр шишүдә иде. Шуңа мин шактый озак хәзерләндем. Чөнки биремнәр чыннан да катлаулы. Шул ук вакытта күп укысаң һәм әзерләнсәң, барысын да җиңеп була. Учиться, много заниматься, ее можно победить. Укучының теләге, ата-ана ярдәме һәм педагогның тырышлыгы. Комплекста гына шундый нәтиҗәләргә ирешергә мөмкин, ди педагог Ландыш Хәләүетдинова. Химиядан еге бирер өчен безнең менә программа буенча атнасына бер генә дәрес булган очракта да бер дәрес эчендә генә еге биремнәрен үтеп бетерергә мөмкин түгел. Шуның өчен алар үзләре бик зур рәхмәт әйтәсем килә шулай ук ата-аналарга. Экзаменнар артта калды. Чыгарылыш укучылары алдында инде хәзер чыгарылыш кичәсе һәм инде уку йортларына керү этабы тора. Без инде иң элек аларга уңышлар теләп калабыз. Алса Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт компаниясе. Чыгарылыш сыйныф укучылары көне ул кайчандыр 1-нче сыйныф укучылары булган һәм хәзер яңа казанышлар бусагасында басып торучыларны берләштерә торган бәйрәм. Бөгелмәнең Яшьләр сараенда мәктәпне тәмамлаучыларга багышланган тантаналы чара булып узды. Мәктәп имтиханнары тәмамлану белән 11-нче сыйныфны бетергән балаларны хөрмәтлиләр. Бу көннәрдә балалар мөһим сайлау ясарга әзерләнә. Алар һөнәр һәм югары уку йортларын сайлый. Чыгарылыш укучыларын котларга предприятиеләрдән дә килгәннәр. ТНГ групп хезмәткәрләре горурлана. Быел 14 эшченең балалары мәктәпне медаль белән тәмамлаган. Мы чествуем Без бүген үзебезнең оешманың эшчеләренең мәктәпне тәмамлаган балаларын хөрмәтлибез. Медальләр тапшырабыз, аерым бүләкләр бирәбез. Олеся Кисер мәктәпне яхшыга тәмамлаучылар сафында. Аттестатында нибары 1/4-ле. Киләчәктә логист булырга хыяллана. Хәзер дәүләт имтиханы нәтиҗәләрен көтә. Бу көнгә кадәр мәктәп укытучылары белән саубуллашуның ни кадәр авыр булачагын аңламаганмын дип сөйли ул. Школа закончилась, то что скоро взрослая жизнь. Моңсу да кызганыч та. Мәктәп еллары тәмам. Классташларым белән тиз генә күрешмәячәкмен дә әле. Шуңа күрә күңелсезрәк бераз. Вот на самом деле немного грустно. Отпущу ее, куда ее душа захочет. Кайда тели шунда барыр инде. Хыялларының барысы да тормышка ашар дип өметләнәм. Алар үз көчләренә ышансыннар иде. Иң актив булып үстеләр. Ышанычыбыз зурдан. Һәрбер чыгарылыш укучысы, мактаулы чыгарылыш сыйныф укучысы 2026 медален алды. Аларның әтиәниләре рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Бәйрәм зур концерт программасы белән дәвам итте. Әлеге бәйрәм кичәсе хәзер яңа мөмкинлекләр һәм үз һөнәри юлларын сайлау алдында торган укучылар тормышында мөһим этапка әверелде. Чыгарыш сыйныф укучылары илебезнең киләчәге һәм аларның уңышы, аларның үз мөмкинлекләрен һәм талантларын ничек куллануларына бәйле булып кала. Айсылу Миннибаева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт компаниясе. 25 июнь бөтен дөньяда халыкара диңгезче көне билгеләп үтелә. Бәйрәм уңайыннан сәүдә судналарында океаннар кишүчеләренә генә түгел, хезмәтләре батырлык һәм ватанга тугрылык символына әверелгән флот ветераннарын да хөрмәтлиләр. Аларның берсе биографиясе Тын океан флоты һәм СССРның атом су асты флоты белән тыгыз бәйләнгән Александр Николаевич Козлов хезмәте. Бәйрәм уңайыннан аның белән безнең төшерү төркеме аралашып кайтты. Вот у нас есть макет новейшего атомного подводного крейсера «Борей». Александр Козлов яңа заманча проект макетін күрсәтә. Үзе ул стратегик билгеләнештәге беренче атом су асты көймәсендә хезмәт иткән. Аның зурлыгы 7 подъездлы 5 катлы йорт белән чагыштырырлык дип искә ала. У нас были свои каюты.
как на первых дизельных лодках, кают не было. Бірінші дизель күймелерінде каютлар жоқ, бізде енді өз каютларымыз бар еді. Лек ризық әзірлеу һәм қабыл ету постта башқарылса, біздің шәхси состав һәм офицерлар кают компаниясы айырым еді. Біздің су асты күймесінің ұзынлығы 110 метр, перископ тереңдігі 47 метр, ол 5 қатлы йортсман. Перископная глубина 47 метров, высота просто вот как для простого обывателя, это пятиэтажный дом. Александр Николаевич 1981-1983 елларда Тын океаны флотында хезмәт итә. Аның юлы 51-ші су асты йөзү өйрәнү отрядында башлана. Субмариннарның төп сыйфаты аларның яшерен һәм тиз хәрәкәтләнүендә, океанның теләсә кайсы пошмагыннан һич тә көтмәгәндә көчле һөҗүм ясый алуында. Булар безнең су асты флотының бар мөмкинлекләре дә түгел әле ди диңгезче. Служу, сдал на самоуправ, все. Біз бір юлы 80 тәулікке автоном yüzүдән кайтканда офицерлар ура үйгә дип кычкыра башлады. Біз Камчаткадан кузгалган идек кенә, ә безне башка урынга җибәрергә уйлаганнар икән. Шулай безне Приморьеның Павловск шәһәренә күчерделәр. Мин Павловскида 2 елдан артык хезмәт иттем. Домой. Куда домой? Мы же с Камчатки ушли. Оказывается, лодка перебазируется в Павловск Приморского края. И так я 2 с лишним года служил в Павловске. Александр Николаевич 2 тапкыр су астындагы автоном походларда катнаша. Аларның һәрберсе 80 көн дәвам итә. Анда һәркем максималь концентрация һәм профессиональлек таләп итә. Бу вакыт эчендә алар су астында 320 метр тирәнлектә вакыт уздыра. Бу вакытта Александр Николаевич 2 тапкыр өйрәнү тревогасына эләгә. Бундай мизгелләр бөтен экипажны ныклыкка тикшерү дип ассызыклый. При погружении положено выпить плафон забортной воды. Вот таким образом принимают моряки, подводники. У надводников тоже эта традиция есть, когда первый раз выходит в море, обязательно плафон забортной воды. Бу ел диңгезчеләр өчен юбилейларга бай. Хәрби диңгез флотының 330, су асты флотының 120 еллыгында Александр Козлов киләчәккә өмет белән карый. Фарватер клубына диңгезчеләр тагын да күбрәк килер дип өметләнә. Алсын Рева, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтлеләр катнашында Татарстан ветераннары һәм яшьләре тынычлык, дуслык һәм хезмәттәшлек юллары 9-нчы халыкара авто йөреше башлану хакында без инде хәбәр иткән идек. Авто йөреше бер юлы берничә истәлекле датага. Россия ветераннар берлегенең 70, Ярчалы шәһәренең 400 һәм 1-нче КАМАЗ йөк автомобиле чыгарылуга 50 ел тулуга багышлана. Кичә экипаж Азәрбайҗанда булды. Бу мизгелләрне авто йөрештә катнашучылар безнең белән дә бүлеште. 22 июньдә башланган автойөреш Россия төбәкләре аша узып, Казахстанны күчеп, Бакуга 25 июньдә килеп җитә. То, что мы планировали, мы выполнили. Даже не ожидали, что так будем встречены в Республике Казахстан, в нашей родном Дагестане, в Азербайджанской республике, коллективами ветеранскими, дипломатами, администрацией городов и даже музыкально-художественными коллективами, особенно по Казахстану. Катнашучыларны Россиянең Азербайҗандагы илчесе Михаил Евдокимов каршы ала. Илчелек вәкилләре белән берлектә алар Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар һәйкәленә чәчәкләр сала. Кала белән таныша, илчелектә кунакта була. Бакуда мондый автойөреш беренче тапкыр уза. Моның өчен Татарстан вәкилләре өчен махсус чикләр ачыла. Михаил Евдокимов белгиләп үткәнчә, бу очрашуның әһәмияте илебез гражданнары өчен мөһим. Аның өчен аеруча да, чөнки аның ике бабасы да, әтисе дә Бөек Ватан сугышында катнаша. Я здесь уже 3 года. И впервые здесь автопробег, посвященный нашей Великой Отечественной войне. Очень приятно, что приехали наши братья из Татарстана, люди разных поколений. Это наша общая победа. И очень важно, чтобы все поколения российских граждан, дети тоже знали об этом. Для меня это не просто Великая Отечественная война. 2 моих деда воевали, один погиб в 43 году, и отец в 17 лет, в 43 был призван, воевал, 2 ордена Красной Звезды.
Алга таба автобуста катнашучылар Грузия, Әрмәнстан, Төньяк Осетия, Ставрополь крае, Калмыкия һәм Волгоград буенча узачак. Чараның максаты дәүләтләр арасында дуслыкны ныгыту, шулай ук халык дипломатиясе, ветераннар һәм яшьләр хәрәкәте аша икътисади, мәдәни һәм гуманитар хезмәттәшлекне үстерү һәм Россиянең уңай имиджын формалаштыру. Радифа Нугманова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әдәби Отнакиш Татнефть Хайрия фондының Әлмәт язучылар берлеге белән оештырылган проекты. Әлеге чара аша оештыручылар әлмәтлеләрне талантлы якташлар иҗаты белән таныштыруны дәвам итә. Җәйге сезонда проект Библионефть диварларыннан шәһәр паркына чыкты. Чираттагы очрашу кысаларында сәхнәдән Әлмәт композиторлары тарафыннан җирле шагыйрьләр шигырьләренә язылган җырлар яңгырады. Әдәби Отнакиш проекты традициясе годи ойның һәр соңгы пәнҗешәмбесе очрашу бәйрәме. Җәй җитү белән чара саф һавада, мәдәният һәм ял паркы сәхнәсендә узам. Бу юлы да оештыручылар җирле иҗатка басым ясый. Һәр нота, һәр шигырь юлы үзебезнең Әлмәт осталарының иҗат җимеше. Луиза Якупова һәм хезмәттәшебез Ләйсән Галиева концертта шагыйрә, үзешчән композитор Минзифа Әхмәтшин иҗат иткән җырларны башкарды. Автор сүзләренчә, әлеге чыгышлар аны иҗат итәргә тагын да илһамландыра. Бүгенге кичәдә шушы җырларымны ишетү миңа яңадан канат истәде. Чөнки күз яшьләре белән тыңлап тордым. Кабат-кабат җырлаган саен җырлар яңара һәм җырчылар да аны үзләре матур итеп ирештерәләр. Әлмәт язучыларының шигырьләре җирле композиторлар музыкасы белән бергә барыбызга таныш урамнар, беренче мәхәббәт, нефть төбәге һәм аны төзегән кешеләр турында хикәя кебек үрелеп барды. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Зиннур Софиуллин билгеләп үткәнчә, әдәби Отнакиш проекты иң элек татар телебезне сакларга ярдәм итә. Менә бу концертлар, менә бу спектакльләр, җырларыбыз, менә билет алар татар телен саклый бит. Шушы концертлар оештырып, менә күпме халык татар телендә концертлар карыйлар. Бу татар телен күтәрә дигән сүз. Шуңа күрә татар теле югалмасын. Татнефть компаниясының әдәби Отнакиш проекты шәһәр үзенчәлеген ныгыту коралы буларак үзенең әһәмиятен тагын бер кат раслады. Сәхнәдән үзебезнең төбәк талантлары иҗат ителгән музыка һәм шигырьләр яңгыраганда бу күңел ачугына түгел, ә без яшәгән урын өчен горурлыкта. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде, мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.